Assalamu alaykum muhtaram millatdoshlar. Siz Yangi Asr kanalында авыл андагы яшәеш һәм аграр тармакта барган үзгәрешләрне яктыртучы туган җир тапшыруын карыйсыз. Кабат сезнең белән күрешүгә шиксез шатбыз. Бүгенге чыгарылышта теоретик белемне гамәлдә кулланып карау җитми. Уку йорты җитәкчелеге мәсьәләне ничек хәл итмәкче? Гүзәл затларыбыз сынатмый. Миләүшә Зәйниева хакында безнең репортаж. Авыл туризмын ничек җәелдерергә? Яшьләр форумында яңгыраган фикерләрне сезгә дә җиткерербез. Тарихны онытырга хакыбыз юк. Арчада Запорожецлар ярышы үткәрелде. Бүгенге тапшыруның төп темалары әнә шулар. Бүген хуҗалыкларда хезмәт куючы белгечләрнең яше өлкәнәя. Аларга лаеклы алмаш бармы? Бу сорау күпләрне борчый. Моннан берничә ел элек ветеринария академиясын тәмамлаучыларның күбесе авылларга кайтмый, шәһәрдә калу җаен эзләп уфтандылар. Әле ярый хуҗалык үз хисабына студентны максатчан укытса, дипломлы белгеч 3 ел шул хуҗалыкка кайтып эшләргә бурычлы иде. Үз көчләре белән укып чыкканнары ирекле дигән сүз. Быелдан республиканың ветеринария идарәсе ветеринария академиясе белән берлектә студентларга даими практика үтү мөмкинлеге булдырырга карар кылган. Беренче килешү Мамадаш азык-төлек программасы белән ике арада төзелде. Әлеге килешү оештыручыларны нәрсәгә өметләндерә? Аның максаты нидә? Бу сорауга киләсе видеоязмада ачыклык керттербез. Бер юлы 32 студент Мамадаш азык-төлек программасының бу кадәр укучыны кабул иткәндә булмаган әле. Килгәннәренә 2 генә көн. Баштарак сыерлардан өркеп куйган егет-кызлар хәзер малларны үз итә, дәвалый. Нас познакомили с хозяйством, мы посетили Ошму, Нижнюю Ошму, где главное хозяйство находится, посмотрели, как что располагается. Нас отвезли в общежитие, мы живем там, у нас 6 человек в комнате, условия хорошие очень. Есть кухня, есть душ, туалеты, в общем, все есть, тепло. И расположение очень удобное, то есть нам ехать буквально минут 15. Развозка у нас тоже есть. Биредәге студентларны мал табибы Мансур Нургалиевка беркеткәннәр. Димәк, ул хәзер белгеч кенә түгел, укытучы вазифасында башкара. Икесе дә авыраны эшләсәң. Эшләргә кирәк. Эшләгәч, өйрәнгәч авырлыгы юк. Башында һәр нәрсә авырлыгы була инде. Өйрәнгәнче бер кат. Анда өйрәнгәч үзе бара ул. Бүген студентлар савылган сөттә мастит бармы, юкмы икәнен ачыкларга өйрәнә. Әгәр авыру күзәтелсә, аны дәвалау усулы да каралган. Аларга күрсәтеп барам. Маститка булган сыерларны вәяләйтеп, аларны тикшереп, әгәр дә сыер мастит икән, аларны отделяйтабыз, аерым группага җыябыз һәм шунда дишитәбез. Общида дишитергә ярамый, потому что антибиотик сөткәләрсә, безнең бөтен сөт бозыла. Шушы Малмышка бүлекчәсеннән генә көн сайын 70 тонна сөт сатуга чыгарыла. Димәк, сөтнең сыйфаты зур роль уйный дигән сүз. Мы сюда приехали, нас познакомили с дойкой, мы приехали на утреннюю дойку. Перед этим мы смотрели коров. И сейчас нас отправили к осеменителям, мы делаем инъекции коровам, чтобы у них увеличилась половая охота. Ветеринария академиясында теория яхшы бирелә, ә менә гамәли якның аксаганын уку йорты җитәкчелеге дә инкар итми. Гамәли дәресләрнең һөнәргә кызыксыну уятуда да өстенлеге бәхәссез. Безнең выпускникны нәрсә сиңа ошамады безнең академия, ул әйтә, әз практика бездә. Работодатель, допустим, хуҗалыкка сорасаң, нәрсә сезнең нинди основной ничек әйтергә ул претензия менә безнең выпускникларга, алар әйтәләр, алар практикалары юк аларның. Менә шул җитмәгән әйберне менә хәзер как раз тутырырга, менә как раз шул пилотный проектны без башладык. Бүген ветеринария академиясе җитәкчелеге Мамадаш азык-төлек программасы җәмгыяте директоры белән 2 яклы килешү имзалады. Моннан соң студентлар даими рәвештә практика үтәргә бирегә киләчәк. Юкса һөнәри әзерлеге булмаган белгечләр мондый алдынгы технология кулланылган хуҗалыкка эшкә килгәч югалып та калырга мөмкин. Студентлар практик яктан әзер булмаган килеш хуҗалыкка кайталар, производствога киләләр. Менә бу мәсьәләне инде безнең эшләп бетермәгән эшләребезне төзәтер өчен Рифат Махмутовның үзеннән дә инде инициатива килде. Шушы югары технологияләрдә эшли торган РМ Агро дип әйтелгән бу хуҗалыкка студентларны китереп, студентларга аларга күрсәтеп, без менә практик өлешен студентларның ныгыту. Мамадашта студентларны һәр чак кабул итәргә әзерләр.
киләчәкне күз аллап эшләгән хуҗалыкта бу шулай булырга тиеш тә. Практикага килүчеләрне көнгә 3 мәртәбә җылы ризык белән тукландыралар. Махсус үз киемнәрдә өләшкәннәр. Йоклар урыннары йомшак, җылы дигәндәй, әле эшләгәннәренә акчасын да түлиләр. Производственный практикага без күптәннән түлибез инде. Аларның көне 700 сумнан башлана. Аннан соң әле күпчелек менә шу практикада үткәннәр безгә яңадан җәй айлары, каникул вакытларында безгә яңадан эшкә кайталар. 1 айга, 2 айга үзләренә укырга, материальный помощь җыярга нитәләр. Анда уже түләүләр икенче төрле була инде. Моңарча ветеринария академиясын тәмамлаучыларның ширеге дә авылга кайтмый дип зарлана иделәр. Гамәли дәресләрнең шушындый югарылыкта оештырылуы яшь белгечләрне авыл хуҗалыгына тартуда зур этәргеч булыр дип ышанырга кирәк. Терлекчелек тармагының бик тә тырыш хезмәт таләп итүен һәркем яхшы аңлый. Монда иң беренче һөнәреңне дөрес сайлавың һәм малларны яратуың кирәктер мөгаен. Азмыни авылларда гомерен терлекчелеккә багышланган фидакар затлар. Алар арасында хатын-кызларда бихисап. Бүгенге героебыз 30 елдан артык сыер сауган, хәзер инде 10 елга якын яшь бозаулар тәрбияләүче Миләүшә Зәйниева. 8нче сыйныфны тәмамлап, әнисе янына эшкә килгән кыз фермада эшләп кала. Күкмара районының уңыш хуҗалыгы җитәкчеләре дә, хезмәттәшләре дә бик хөрмәт итә үзен. Хуҗалыкның ел сайын җитештерү күрсәткечләре артып бара икән, монда Миләүшә апа кебекләрнең дә өлеше зур. Миләүшә апаның кеше күңелле булуын бозаулар да сизә кебек. Яшь бала караган кебек бит. Аларны шушы вакытта яхшы тәрбия кылсаң, сакланыш та әйбәт була, ди уста. Үзем эшләгән эшемне бик яратам, гына махсус хайваннарны, сабыйларны яратам. Миләүшә Зәйниева 1981 елны 8нче сыйныфны тәмамлап, әнисе янына фермага эшкә керә. 30 елдан артык сыер сава. Менә инде бозау карарга күчкәненә дә 6нчы ел. Яратып эшләгән хезмәтенең нәтиҗәсе дә күзгә күренә. Бозауларның авырлыгы тәүлек сайын 1 кило 100 граммга артып бара. Ул үзенең эшенең остасы. Рәхмәт, малларны нитеп хайван итеп түгел, үзенең җанын тәнен биреп эшли. Менә без үзебездә бит яшьтәнек әниләр мал карау сыер савучы. Без малга яләнеп үстек. Миләүшә апа да гомер буе. Әнисе дә шулай маллар арасында авыл хуҗалыгында. Мондый фермада эшләргә була, бөтен мөмкинлекләр тудырылган. Миләүшә апа бүген Аллаһка да, җитәкчеләргә дә рәхмәтле. Су җылытасы, ташыйсы юк, азыкны да кертеп биреп торалар. Салкынча торакта саф һава. Менә монда инде субханаллах бозауларга мондай халат нимәт итте. Субханаллах, теге җылы сарайда әчеп сасып яту түгел инде. Әйбәт, Аллаһка шөкер, субханаллах, әйбәт үсәләр. Иң мөһиме терлек азыгын сыйфатлы итеп әзерләргә өйрәнделәр хәзер. Нинди кирәкле витаминнар кушылмый азыкка. Бу бит яшь бозауның сәламәтлегенә дә нык йогынты ясый дип куана Миләүшә апа. Мала корм бирәбез, камби корма бирәбез. Сус, җылы су килеп тора, Аллаһка шөкер, Улларында ризыкның үзелгәне юк инде. Мала корм постоянно улларында, фураж күпме кирәк, шуның кадәр улларында җылы су агып тора. 5 көннән соң яңа туа бит менә бозауймы? Яңа туган бозауларга 5 көннән пристатель бирәбез. Мондый терлекчеләр белән эшләргә була, ди уңыш хуҗалыгының башкарма директоры Раил Галимуллин. Хуҗалыкның терлекчелектәге күрсәткечләре даими үсештә. 20нче елны 25% рентабельность белән төгәлли алдык. Безнең инде сөткә килгәндә көндәлек тонна ярым сөтебез артык бүген көндә. Ул 116%, иткә килгәндә, ит җитештерүгә килгәндә инде кило 100 кило 200 привес алып барабыз. Һәм бөтен кергән керемебез, акчабыз шушы ит белән сөттән бүген көндә. Алга китеш бара. Бүгенге көндә хуҗалыкта 900 сыердан 17 тонна 600 кило сөт савыла. Җәйгә 20 тоннага чыгарга исәпләре. Киләсе елга 25 тоннага чыгу бурычы куелган. Әлбәттә, максатларга ирешүдә фидакар хезмәткәрләрнең дә өлеше бик зур. Жанлы мал, ярты мал ди безнең халык. Әле анда, әле монда күңелсез очраклар булгалап тора. Бу атнада әнә Державинская кошчылык фабрикасында янгын чыгып, 45 мең баш кош юкка чыкты. Фабрика бар мөлкәтен иминиятләштерелгән булган. Димәк, югалтулар капланачак дигән сүз. Быелдан фермерлар һәм эре хуҗалыклар үзләренең кош-корт терлекләрен иминиятләштерәләр икән, түләнгән акчаның 50%-ын хөкүмәт кире кайтара. Аграр министрлык бу юнәлештә хуҗалыкларны активрак булырга чакыра. Беткән авылларның исемлегенә күз салсаң, күңелләр тетрәнеп куя. Иң кызганышы, бүген дә шул тарафка юл тотканнарының халәтен күреп, белеп тору. Андый аяныч хәлне булдырмый калып буламы?
Бу хакта уйланучылар юк түгел икән әле. Узган атнада республиканың аграр яшьләр берләшмәсе Лаеш районының Идел үзәгендә эчке туризмга багышланган форум үткәрде. Чыгыш ясаучылар, экспертлар авызыннан шактый төпле фикерләр дә яңгырады. Туристларны җәлеп итеп кенә авылларны саклап калып булырмы? Мондый эшкә беренчедән җирле эшмәкәрләр алынырга тиештер. Икенчедән, авыл кешесен эш урыннары белән тәэмин итү җирлек казнасын тагын да баетырга мөмкинлек бирер иде. Форумда яңгыраган фикерләрне хәбәрчебез Гүзәл Хөсәенова да тыңлап анализлап кайтты. Казан туристларны күптән үзенә җәлеп итте. Россия төбәкләреннән генә түгел, чит илдән килүчеләр дә шактый. Ә менә Татарстан авылларының табигаты, тарихи урыннары хакында белүчеләр шул җирле халык кынадыр мөгаен. Күп очракта үзебез яшәгән тирәлекнең гаҗәеп икәнлеген аңлап та бетермибез икән бит. В действительности каждый из нас 100% сидит на золотой жиле. Я сегодня расскажу. Чынлыкта үзебезнең җирнең алтынга тиң булуын аңлап бетермибез икән. Мәсәлән, Россиядә шундый урыннар бар, анда игенчелек белән шөгыльләнеп булмый. Уңайлыклары булган иң якын урынга да 170 чакрым барасы. Алар шунда да менә дигән туристлык үзәге булдырганнар. Без форумда аларның эш тәҗрибәсен өйрәнәчәкбез. Кеше акчасын, вакытын сарыф итеп, каядыр барсын өчен анда кабатланмаслык әйберләр булдыру зарур. Форумда җыелган яшьләр үзләренең уй-фикерләре белән дә уртаклашты. Беренчедән, туристның ни теләгәнен аңларга кирәк. Ул сездән ни көтә? Һәм сез аңа нәрсәләр тәкъдим итә аласыз? Обряды народов, которые... Фәниз белән Әдилә Сәдретдиновларның ресторан бизнесында бераз тәҗрибәләре бар. Хәзер глэмпинг дигән юнәлешне дә үзләштерергә исәпләре. Глэмпинг ул шәһәр уңайлыклары булган табигать кочагында урнашкан туристик йортлар. Алар чатыр, пыяла шар һәм башка формада булырга мөмкин. Бу юнәлеш миңа бик кызыксындырды. Эко форматта булган домиклар ясап, халыкны шуна чакырып, матур иттереп, шушы направлениене тезисе килә. Безнең менә шушы глэмпингны оештыра торган җирдә, анда авыл янында куюки якларда ясасы килә. Эш урыны дигәннән, күпме авыл битеп бара бит Татарстанда. Туризмны үстерү юнәлешендә алар да кунакларны кызыксындыра алырдыр иде бәлки. Әлбәттә, һәрбер авылда туризм белән генә акча эшли алмый, әмма бу шул җирлеккә игътибар юнәлтергә, авылдагы эшмәкәрлекне үстерергә бераз ярдәм итәр иде. Форумга Әлмәт районыннан килгән Айдар Газизуллин туган авылы Габдрахманны дөнья күләм таныту турында хыяллана. Без шәһәр балаларын каникул вакытында үзебезнең авылыбызга чакырдык. Һәм инде ул программага керде. Балалар килеп төшә авылга, алар инде иң беренче без үзебезнең борынгы йортларга алып бардык, хуҗалык белән таныштырдык. Аннан соң инде пештә пешкән кыймаклар белән сыйладык. Бу бит инде гореф-гадәтләр, монда татар халык ашлары да керә. Форумның ахырында Айдар Газизуллинның уй-хыяллары ниндидер бер излеклелек алган күрәсең. Хәтта авылына кайткач та ниятләрен яздырып безгә видео язма юллаган ул. Менә хәзер инде уйлап торабыз, үзебезнең авылда бер иске генә йортны алып, авылча форматта шул йортны инде бизәп, ишек алларында менә инде туристлар килгәчтән тавыкларны ашатып алалар. Алмагачтан алма үзе башлыйлар, шул ук кайнап торган самовардан чәй ичү, пиштән бәлеш ашау. Менә гомумән алганда шәһәр халкы авыл мәдәниятен сагынып кайта икән. Менә шундый бер площадка булдыра алабыз икән үзебезнең авылыбызда. Ул бик яхшы булачак. Форумда катнашучылар хыял белән генә шикләнмәде билгеле. Эш башлаучылар хәйран гына кыенлыклар белән дә очраша. Әйтик, җирне ничек рәсмиләштерергә, төзелеш алып бару тәртипләре, тикшерүчеләр нәрсәгә игътибар итәчәк. Кыскасы, делегатлар һәрбер чыган мәсьәләгә дә ачыклык кертергә тырышты. Быел Совет гаскәрләренең Афганистаннан чыгарылганына 32 ел тулганын хәбәр иткән идек. Афган сугышын кичергән ветераннар бүген дә кул кушырып утырмый әле. Һәлак булган сугышчан дусларын гел искә ала, аларның туганнары белән тыгыз элемтәдә торалар. 28 февраль көнне афганчыларның Орчадагы оешмасы Запорожецлар ярышы үткәрде. 5 әйләнешнең һәр кайсы Афган җирендә ятып калган батырлар истәлегенә багышланды. Финал ярышларын төп оештыручы Илнур Яруллин классташы Кызыл Йылдыз ордены кавалеры Нәҗип Гарипов истәлегенә игълан итте. Илнур Яруллинның киләчәккә планнары да зурдан. Эрбет агачлары утыртып, афганчылар хөрмәтенә парк оештыру эшләре белән кайный. Запорожецлар ярышының быелгы 10 еллыгын тапшыруның иҗат төркеме дә күреп кайтты.
Стартқа bir nekadar vaqt бар. Temir ot xo'jalari iyerlarini joylay. Yarışda qatnaşırlıq mashinalar qolganmı deyüşçiler de optiragandır. Bugungi uzışda qatnaşırga 24 mashina kelgan. Demak, retro avtomobiller bor ham olar soqlanadi ekan hali. Munda rayonning Afg'on so'g'ishida qatnashgan veteranlarning ulushi zo'r. Bugungi uzishlarni uyushtiruvchilarda naq mana olar. Men sizdan har biringizga, har bizning Ilnurga bek zo'r rahmat. U bizning aktiv ravishda yurdi. Shu yarışlarni o'tkazgan deb. Şuna göre her kişiye benim için konular rahmet edesim kile. Birden siz indi yaş bulduğunuza karamastan şunda soğuş yıllar ötken kişiler. Hem ondan kayıtkan sonra sizler özünüzde cemiyette layıklı ornağızın tavıp bizge bulunuz günde yaşlarını terbiyelerge yardım etesiz. Başka işlerimizde her vakti da yardımda durarız. Birge işleyimiz. Şuna göre her kişiye tazalık, sağlık, motor ömürler sen sağ olun. Zaporojetslar yarışı Orcha rayonunda birinchi martaba 2011-yilda uyushtirildi. Onu boshlab yuruvchi Afg'on so'g'ishi veterani Ilnur Yarullin. Bunday yarışlar Angarcha Leningorskiy rayoni Bakir shifoxonasida o'tkazila boshlaydi. Men o'zim bir ko'p qatnashdim Leningorskiyda. Men anda bir ko'p taqdir priz o'rinlarini yavladim. Yigitlar bek молодцы Leningorskiyda. Men o'zim birinchi, ikkinchi, uchinchi o'rinlarni oldim anda Leningorskiyda Bakir sanatoriyasida. Shunga ko'ra men bek shatlarning shundan bizga kelib shunday yarışda qatnashib prizli o'rinlar aldılarına. Bugungi uzishlarga da Leningorskiy rayonidan 8 mashina olib kelganlar. Keskin borgan yarışda ular o'zlarining ustaliklarini ko'rsatdi. Ne desang-da, yarışlarga yesh yurib, shoqdi ishiniqqan indolar. Kirkala o'g'li yigiti Ilfat birinchi uzishda bek yaxshi ko'rsatkich bilan suyundirdi. Final ulushundagina ko'z tidirdilar bo'g'ay. Trasslar shep, qiziq bo'ldi. Как сказать, rahmat uyushtiruvchilarga shulay. Kelishlar har yilni biz uchrashamiz. Bunday gonchilar bilan o'zi bir kurashib endi, o'zina bir rahmat endi, ko'ngilli yol tutib endi, как сказать. Ilfat, birinchi zayezdda birinchi o'rin olganing, finalda nechap chiqib qolding? Narsa, hikmati narsa sababi? Поворотda direkt etib, ortdan taraf bordilar. Поворотda direkt etib samay. Kutni burib ketdi-da, nag'rak. Zanесло. Uzishlar chindan da bir qiziq bo'ldi. Har kimning birinchi bo'lu tilagi zo'r. Demak, mashinalar berilmay, so'g'ilmayda qolmay degan so'z. Oralarında butunlay to'xtab qolganlar da bo'ldi. Yo'ng'aqirlaydan Rustam Zaripovning da temir otini ishdan chiqarganlar ana. Bunday kech sunashuda birinchi qatnashuvi yigitning. Shulayda mashinasındagi tika burish degan yozuv ko'plarning e'tiborini jalb etib ulgurdi. Isimda do'stlar bilan birgalab o'ylab o'tiribdan qiziqroq bir narsa o'ylab topib tikda endi. Qizil tusi bo'laroq qizil burish shekilli tika burishni qo'shtirgan. Bu yilin точно ayta olmayman, belgisi mashina endi Qozondan знакомыйлар aşağı tavib oldik. Ana sening yarışlarda qatnashgan bo'laymi? Bu yil birinchi yil. Alloh bersa ikkinchi yillarga aybatlab azinlarga opit yo'q. O'rganabizgina hali. Bu ortuna berilgandan so'ng uning stoykasi bitdi. Ko'pchiklari Mashinalar bir qat uzishib chiqqach, final yarışına start berildi. Bunusunda endi Leningorskiydan kelgan qonaqlar üstün bo'lib chiqdi. 3 prizli o'ringa da ular loyiq bo'ldi. И чемпионом автогонок награждается Гарифуллин Раиль, Лениногорский район. Әмма тамашачы тораларга ашыкмады. Соңыннан теләге булган хатын-кызларны да осталыкларын сынарга чакырдылар. Güzel zatlar temir atlarını хуҗаларыннан сорап алып стартка тезелде. Ел сайын катнаша идем инде. Шул икенче, өченче урыннарга лайык булганым бар инде. Аса ничек кирәк Лениногорский машинасы? Катышаба. Алайса беренче булмасмы инде? Алла берсә. Ясын инде. Аха, рахмат. Оларның узашуы үзенчәлеклерәк булдымы? Җыелган халык нәкъ менә аларны кызыксынып күзәтте. Монда бәрелешүләр дә, кар көртләренә төртелүләр дә күп булды билгеле. Иң мөһиме, катнашучылар арасында имгәнүчеләр булмады. Allah'a şükür, ansı big ziyanlı maşası vatılmay kalmasın da, samı glana ziyan kuruşlar bulmadı.
Хатын-кызлар арасындагы узышларда арчалыларга тиңнәр булмады. Аларга шулай ук кыйммәтле бүләкләр тапшырылды. Мондый ярышларның кирәклеге бәхәссез. Запорожец машиналарын урта буын хәтерләсә дә, яшьләрнең утырып карау түгел, күргәннәре дә булмагандыр. Бу бит тарих, аны сызып ташлау мөмкин түгел. Менә бу ГАЗ-67 машинасы да Бөек Ватан сугышы ветераны икән бит. ГАЗ-67 машинасы ул безнең сугышта катнашкан 43-нче елгы машина. Нау сугышта катнашкан. Хәзер менә без аны карап ремонтлап чыктык. Әйбәт хәлдә. Ана инде менә ГАЗ М20 ансыпабида машинасы. Аларны карада менә аларны ремонтлауда минем Инсаф исемле улым бар. Ул менә 4-нче курста укый Кайда. Институт наземного транспорта бик яратып башкара. Менә мин аңа бик куанам. Шулай итеп техниканы яратуына. Ярышларның төп оештыручыларын, Әфган ветераннарын Ходай саулык сәламәтлектән аермасын. Яшьләй һәлак булган хезмәттәшләрен онытмаганнары, олылап искә алганнары өчен рәхмәт аларга. Üzülüp küttük seni balam, kaytalmadın. Şit yerlerge aktı kanların. Eni ölem deyip eyte aldın mı iken, şıkkan şakta aziz canların. Kızlar jitti, karlar yava, kar astında tağın kalasın. Nindi ana tüzüp durur iken, kar kumganda aziz balasın. İpteşlerin uramlardan uzsa, artlarından karap men kalam. Yazlar jitip, karlar erip bitkеш, kaytıp kilsen iken sen balam. Көкмара районының оңғыш хуҗалыгында ясалма урлыкландыру технологы булып эшләүче Тахир Миңнемуллин гармонсыз яши алмый. Авылдагы мәҗлесләрнең берсе дә оннан башка узмый диләр. Күңеле тулган вакытларда ул сыерлар янында да моңлы көйләрне сузып җибәрә. Гармон моңнарын ишеткән сыерларның сөтләре дә артып китә дип шаярта үзе. Әйдәгез, аның уйнаганын бергәләп тыңлыйк. Күңелегезгә хуш килсә, туган җирнең Инстаграмдагы аккаунтына кереп, ошый дип язарга да онытмагыз. Безгә без кичкенә вакытта инде Әлек бит кунаклар җыю бар ималсыга. Шунда бер абый киләдер инде, изни инде ул безнең Ирактан. Шуңа бик кызыгадыр инде, гармонын татып утырадыр инде. Тапшыруыбыз азагында барлык әниләрне, әбиләрне, апа-сеңелләрне, гомумән барлык гүзәл затларыбызны 8 март халыкара хатын-кызлар көне белән тәбрик итәбез. Саулыгыгыз нык, йөзегезгә көләч булсын. Якыннарыгызның кадер-хөрмәтен тоеп, бәхетле гомер итәргә язсын.